Коронавирус йығышы таралу қорқынышы сақлана әлі. Күн сайын республикада 50-ләп кіші шеріне йықтыра. Республика хастаханәләрінің қызыл зоналарында кішілерінің ғымырын сақлап қалу үшін кейірінкі іш режимі туқтатылмай. Шистай районы Үзәк хастаханәсінде хәбәршібізде болып қайтты. На тот момент у меня были мысли о том, что только выжить. Дышать не могла сразу, то есть любые эмоции, любые слезы сдавливало все легкие, и поэтому тут уже не до того, чтобы плакать, только дышать. Аллага 42 яш, тірнәкләнү бүлігінде 2 атна артық ятқан, ясалма су шалдыру аппаратына таштырганнар. Ковид белән авырый башлагач, аны Нурлаттан китергәннәр. Табиблар гомерен коткарып калганнар. Аларга күңеле рәхмәт хисләре белән тула. Хастаханәдә туган көнендә билгеләп беткән. В таких ситуациях лежишь совсем по-другому, жизнь переосмысливаешь свою. Хастаханәдә дәваланучы һәр пациентның үз тарихы. Кайберләре авырлык белән сулый, сөйләшүдә авыр бирелә. Менә бу авырны даими рәвештә барларга киңәш итәләр. Бу тизрәк терелергә мөмкинлек бирә, үпкәгә һава тиешенчә керә. Яхшы карыйлар, ашаталар, эчерәләр. Рәхмәт бер сүз әйтмим. Караучыларга бик рәхмәт. Килнем дә карады авылда, 2 атна өйдә. Больничка җибәрмәс өчен. Юк, менә матакка яттым, ничә 3 көнме яттым, аннар монда килделәр. Кислород битлеген кулланучыларга бирәк тә кыен. Кайберәүләр үзләрен тынычсыз хис итә. Андыйларга табиблар психик ярдәм күрсәтә, тынычландыралар. Төнләнү процессы авыр бара, озакка сузыла. Шуңа күрә кешеләргә ковидтан прививка сатырга киңәш итәр идем. Шистайның 2нче шәһәр хастаханәсе пандемия башланганнан бирле ковид госпиталенә әйләнгән. Биргә Кама аръягындагы 7 районнан пациентларны алып киләләр. 2 атна чамасы дәвалангач күпләр терелеп чыга. Табиблар киеренке ритмда эшли, ял итәргә вакытлары юк. Ашыгыч ярдәм машинасында хастаханәгә ковид белән авыручылар килә тора. Фарис Мөхәммәтов, Алмаз Хакимов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Шистай.